Матур кийингенсиз, мукаврыйлар, булар нерсе? Мен бүгін қоңырайлар менен келдім әлі міне репетициядан шыққаш. Біз яңа киет шығарабыз. Балалар үшін матур яңа киет шығарабыз. Оның премьерасы болашақ 29 октябрь күні, 29-30 балалар нәп міне каникулға шыққан уақытта біз енді театрда оларны күтіп қалашақпыз. Киеттің есімі Тылсымлы арена деп атала, чөнки анда цирк дүниясы тәсвирлана. Біз барыбыз да нендейдір жануарларны ойнайшақпыз. Міне менің жануарым, шундай матур Филия болашақ. Демек, сіз 50 яшта фил булдыгыз. Филия апа, ол циркта ұзақ эшли тұрған фил. Матур, шундай матур киімдер киіп йөри ул Филия. Тылсымчы. Тагы нәрсә дип әйтим. Юлбарысларда бар маймыллар, папугайлар, түрлі характерлар күрсәтәләр. Нәкъ тормыштагы кебек, кешеләр арасында мөнәсәбәтләр корган кебек, нәкъ шулай да жануарлар арасында бик кызыклы шундый вакыйгалар, ниндидер ситуациялар барлыкка килә. Һәм менә шул озак кына эшли торган циркка Австралиядан 2 жануар килә. Берсе көңгөрә, икенчесе зебра. Менә шулар килгәч, циркта эшләүче жануарлар әзрәк борчуга калалар. Борчыла башлыйлар, балалар аларны гына яратмаслар кебек, менә яңа килгән тылсымчы, Австралиядан тылсымчы көңгөрә белән зебраны күбрәк яратырлар дип борчылып, менә шундый мәшгар башлана. Бик борчыла башлыйлар. Да биюләр дә бик күп, җырлар бик күп. Пьесаның авторы Шамил Фәрхетдинов бит инде. Әйе, пьесаның авторы үзебезнең авторыбыз, яраткан Тинчурин театрында эшли торган Шамилебез, Шамил Фәрхетдинов. Режиссер, сәхнәгә куючы режиссер Гатауллин Камил Робертович, менә шуның белән эшлибез. Композитор Гөлназ Закирова белән, ялгышмасам Гөлназ Закирова, җырлар авторы һәм безнең Ильяс Камал оркестровкалар эшли шушы җырларга. Рәссам Алия Гайнуллина. Алия Гайнуллина инде икенче әкиятен чыгара безнең театрда. Беренчесе Асыл кош иде, бик уңыш белән бара торган спектакль бүгенге көндә дә. Менә шундый зур матур команда белән эшләп ятабыз. Хорлар бик күп булачак. Хорларның хормейстерыбыз безнең Алия Алмазовна. Хамзина, әйе. Шулай итеп килегез театрга, цирк дөньясын күрергә. Зөлфия, менә театрда цирк тудыру авыр түгелме? Цирк башка, театр башка бит инде. Әйе, ул ике төрле жанр. Ләкин ул барыбер бит инде тамашачыга күрсәтә торган ниндидер тамаша дип әйтәйекме? Циркта да шул тамаша, театрда да спектакль, тамаша дип әйтәләр. Циркта, анда беләсезме ничек? Циркта номерлар ничек яши? Менә синең номерың булса, ниндидер һөнәрең булса, әйтик, мәсәлән, теге жонглировать итә белсәң, синең номерың туа да, син циркта яшисең, шул программа белән гомер буе эшлисең дигән сүз. Аннары дрессировщиклар, алар инде теге династиялар белән эшлиләр, дрессировщиклар. Шулай итеп, шулай туплана программа. Театрда анда башкача. Театрда бездә нинди роль бирәләр сиңа? Менә миңа Филия роле бирделәр. Мин хәзер Филия, мин филне тасвирлыйм, аның характерын эзлим. Минем Филия монда беләсезме нинди? Ул шундый мәрхәмәтле, ул шундый хыялый Филия апа. Аның хыялы бар, аның очасы килә. Аның тешләренә керә очканы. Ул һаман хыяллана, кайчан да булса очып китәрмен дип. Шундый хыял белән яши торган Филия апа. Монда сезнең образлар бик кызыклы, һәм аларның исемнәре дә бик кызыклы бит. Менә Фил, ул Филия апа. Юлбарыс безнең Юлбатыр. Аннары Австралиядан килгән көңгөрәгә Куштәпи дигән исем кушалар, зебрага Зәбирә диләр. Зәбирә. Кем аннары? Ишәк безнең Ишкулла. Менә шундый кызык исемнәр үзгәртәбез. Аю да бар бугай әле. Аюхан. Анысы Аюхан. Тагын кемнәр? Маймыл белән Папугай эшлиләр, аларның исемнәре Мультик белән Пультик. Мультик. Монда әйтеп буламы инде театр күпмедер убырлы карчык, шүрәле образларыннан киткән дип.
яңа образлар дип. Әйенде, быел әзрәк теге шүрәлеләр суганаларыннан киттек. Бу цирк дөньясы, декорациясы искиткеч матур. Декорация инде сәхнәгә корылган, куелган сәхнәдә һәм үзенә ничектер аеруча ниндидер игътибар җәлеп итеп үтеп киткәндә карарга рәхәт. Менә безгә килгән дөнья цирклары кебек цирк дю Солейның ниндидер чалымнары бар. Шундый матур итеп җәелеп, пәрдәләре җәелеп тора, түгәрәк арена. Артистлардан кемнәр катнаша безнең? Артистлардан бездә катнаша күп артистлар, чөнки ике состав белән эшлибез. Ике состав белән менә мин филияне тагын башкара Татарстанның халык артисткасы Миләүшә Нәҗмиева, Миләүшә Талгатовна. Катнашалар Алмаз Фатхулла Юлбарыс ролендә, Харис Хөснетдинов, Булат Зинатуллин, алар Аюхан ролендә икесе дә. Ишкулланы эшли Зөлфәт Закиров белән Салават Хабибуллин. Мультиклар Гөлназ Дәүмәтова, Татарстанның атказан артисткасы, Илнур Байназаров, барсында әйтеп бетерим микән, истә калса, искә төшсә. Ике состав белән, зур состав, шундый күңелле эшләве. Ике состав булгач, димәк, авылларга, районнарга да барачаксыз инде. Бу спектакль әзерлиләр әйе, шундый чыгып йөри торган, гастрольләргә йөри торган спектакль итеп әзерлиләр. Тиз генә декорацияларын җыеп, утырып, ике бригадага бүленеп, ике командага бүленеп, Алла бирса, йөрергә исәп бар. Зөлфия, менә балалар бит инде Disney белән, интернет белән, гомумән гаджетлар белән агуланган дип әйтеп булмый инде, ләкин алар күбрәк шунда. Аларны җәлеп итеп булыр микән? Минемчә барыбер әти-әниләр каникул вакытында, менә мәсәлән, шушы көннәрдә премьер булганда, алар балаларын чыгарырлар, телефоннарын алырлар мөгаен кулларыннан, менә шәһәргә чыгып, театрга килеп, театр дөньясын яңадан сыкланып, театр дөньясына ул барыбер ниндидер үзенә күрә тылсым һәм ул үлә торган сәнгать түгел. Минемчә ул барыбер бик озак яшәячәк. Менә Зөлфия, Шамил Фәрхетдиновның яңадан репертуарга кайтуын, Шамил Фәрхетдинов булып кайтуын ничегрәк әйтер идегез? Мин Шамил Фәрхетдиновны актер буларак беләм. Чөнки мин 93 елдан бирле шушы театрда, шушы театрга килгәч тә Шамилның бик күп эшләгән рольләрен күрдем. Әлбәттә инде яратып уйнаган Сүнгән йолдызлар әсәрендә без Шамил белән уйный идек. Мин сәрвәр идем, Шамил Мәхдүмне уйнады. Аның кебек Мәхдүм, менә ничә театрда мин хәзер Сүнгән йолдызларын караганым бар, Шамилгә берәү дә җитми. Чөнки Шамилның беренчедән табигатьтән тавышы, гөрләп чыга торган тавышы, аның гәүдәсе, фактурасы бик көчле, аның эчке, ничек дип әйтим, үзенә күрә харизма дип әйтәләр инде, бик көчле аның шундый үзенчәлеге, табигатьтән бирелгән. Аның Мәхдүме бик көчле иде. Көчле иде, тетрәндергеч, трагизм шундый югары ноктада инде ул башкарганда. Шулай итеп мин Шамилне бик сагынам, актер буларак, һәм өметләнәм, ышанам, Шамил Алла бирса артист булып сәхнәгә янә кайтыр дип. Ой, әйбәт хыял, әйбәт өмет. Зөлфия, менә безнең бит инде премьера 29-30 көнне. Тагын бер җавап кына бирсәгез, әти-әниләр ни өчен шушы спектакльгә балаларын алып килсәләр әйбәт булыр иде. Менә нәрсә, ничек кызыктырып алып килсеннәр икән аларны? Фокуслар була дипме? Фокуслар була дип. Аннары ул беләсезме, алар үзләре өчен дә кызык булачак. Әти-әниләргә дә кызык булачак. Балаларга кызыктырыр өчен генә түгел, үзләренә дә шундый ниндидер матур мизгелләр, яңадан балачакка кайтырга, балачак хисе һәм матур музыкалар ишетергә, оркестровкада, тере тавышлар белән, менә матур костюмнар, ниндидер тылсым чумып алсагыз, минемчә бик әйбәт булыр. Зөлфия, сез бит менә соңгы 2 елда бик күп фильмнарда төштегез татарча. Исәнмесез дә һәм дә бер хәл сериалында. Менә исәнмесезнең язмышы ничек булып бетте? Кайчан без аны күрә алачакбыз? Менә ниһаять шатлыклы хәбәр килеп иреште. Чөнки Казанда
Анда шит төбәкләрдә бөтен дөньяга таралып чәчелеп яши торган татарлар бик күп сораулар бирәләр иде. Кайчан ТНВ каналындан күрсәтерләр икән шушы Исәнмесез фильмын дип. Менә әйтергә телим, 15 октябрь көнне шимбә көнне көндез сәгать 2-дә ТНВ каналыннан ниһаять сез шушы матур, тулы метрлы нәфис фильмны Исәнмесез фильмын күрә аласыз. Шуңа күрә менә шундый үзебезгә дә бик сөенечле хәл бу. Чөнки без иҗат кешеләре инде шундый иҗат җимешен тудырабыз икән, тизрәк тамашачы хозурына җиткерәсе килә. Шулай бит, күбрәк күрсеннәр дип телибез. Шулай итеп менә ул фильм ниһаять экраннарга чыга. Зөлфия, бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар. Без сәхнә артында Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиева белән тиз генә сөйләшеп алдык. Хәзер аның кире репетициягә китәсе бар. Кем репетицияга? Филия ролен уйнарга. Филия ролен уйнарга киттем. Сау булыгыз. 29-30 бөтенегезне көтәбез. Премьерага көтәбез 29-30 октябрь. Булдымы?